яңа режиссер килгәч, безнең эш бик кызыклы гына башланып китте, чөнки аның эш тәртибе, эш рәвеше гомумән безнекеннән бик нык аерыла, аның үзенең бер системасы бар. Ул Демидовский этюды дип атала. Ул гомумән эш башланганда без образ тудырыр өчен башта 100 сорауга җавап бирдек. Менә мин мәсәлән Искәндәрнең кайчан туган көнендә белән мәсәлән, аның нинди йолдызнамә икәнендә белән мин мәсәлән. Менә барлык нечкәлекләрендә белү минем өчен әле алай образ тудырганым юк иде дип әйтәсем килә. Безнең эш дәверендә текст булмады. Без образлар булып сәхнәдә менә ничек күңелгә килә, шушы ситуация бирелде һәм без образдан чыгып, шушы ситуацияны уйнадык. Уйнадык дөрес булмас, яшәргә тырыштык, тормыштагы кебек. Чын тормыш театр диләрме әле? Менә бу чын тормыш театрын күрсәтергә тырыштык һәм ул аны таләп итте. Инде Искәндәргә килгәндә, тормыш миңа менә инде икенче мәртәбә шушы рольне бүләк итә. Беренче мәртәбә 2016 елда мин Искәндәр образын кинода чыгардым. Һәм менә бүген ул минем инде Камал театр сәхнәсендә гәүдәләндерә. Үзенчә яңа төрле эшләде безнең белән бу яңа режиссер бит инде ул безнең өчен башкача. Без гадәттә спектакльләрне куя башлыйбыз, башта очрашабыз, әсәрне укыйбыз һәм текстан башлыйбыз. Без бу юлы гомумән киресенчә башладык. Без башта әсәрне укып чыктык, ләкин инсценировкасын түгел сәхнәгә куеласы, повестен әсәре менә шул укып чыктык. Һәм инде шуннан туган хис кичерешләр, уйлардан чыгып, без этюдлар эшләдек. Әлбәттә, безгә режиссер башта этюдта түгел әле, башта безнең башланды акыннардан, шундый төрле тренингларда кебек актерский өлештә менә махсус менә бу спектакльгә кагылышлы тренинглар эшләдек, соңыннан этюдлар, ниндидер сүзләрдән чыгып этюдлар эшләнелде. Соңыннан инде әкренләп шулай текст кушыла башлады. Һәм инде менә безнең режиссерыбызның менә күпчелек басым ул иде без бер-беребезне күрергә, чын ихлас, күңелдән уйнау. Это скорее берет пространство, все отталкивалось от болота, болото или топь, в котором тонет дом этой Галии, это ее история, которую она рассказывает. И основную фактуру я взяла, это, не знаю, почему-то меня это берет и цепляет, это наслоившиеся обои друг на друга. Она это как ее историю, которую она постепенно срывает, раскрывается. И вот это то же самое, когда ты приходишь в старую квартиру, ну ты ее купил, но ты пришел в старую квартиру, вот. И вот ты делаешь ремонт, и ты отрываешь обои, находишь слой за слоем, получаешь какую-то историю, ты в ней копаешься, изучаешь, и мне кажется, здесь вот это вот то же самое, когда Кадрия, она изучает историю своей мамы, и она хочет ее узнать, вот в этом вся идея. Премьер шады, әлбәттә, шушы премьерны син ничектер барыбер яңаша карыйсың. Фильмы да төшерелгән, башкортларда куйдылар һәм ниһаять безнең сәхнәдә дә барлык актерлар да бик матур уйнадылар. Бигрәк тә менә Хәлим апаның уйнавы күңел кылларын селкетеп, менә шундый күңелгә үтеп керде. Бүген менә гаиләбез белән Камал театрына килдек. Тапшырылмаган хатлар дигән бик ашкынып карарга килдем, чөнки безнең яшьлектә бу спектакльне без башкорт театры куйган тарафтан караган. Искәндәр Фидан Гафаров инде ул замандагы Казанга килгәндә Фидан Гафаров кумиры инде кызларның. Менә бүген карагачында мин гел чагыштырып утырырга мәҗбүр булдым. Ләкин менә мин көткәннән әйбәт булып чыкты спектакль. Яңаша куелган, менә теге эштәлегендә бигәч карап барасың бит инде. Күпме әйбер шундый итеп сыйдырылган, матур иттереп. Аннан соң менә теге төп геройларның да
мында Галиянең дә сразу үзгәреп китүләре, менә характерларның үзгәрүләре, үз эшләре күренә. Кыска гына анда без караган вакытта балалар да ниләр дә күренә, монда юк та үземе, үзе бара да. Спектакль уңышлы чыккан дип уйлыйм. Менә Хәлимә ханымның уйнавы да бик уңышлы инде, шул кадәр аларны ничектер ачып җибәрә, кыртып җибәрә, шул кадәр иттереп. Гомумән халыкның тулы булуы да, алкышлар белән тәмамлауы да бик спектакльнең уңышлы булуын күрсәтә. Әле ул тора бара тагында шомарыр, тагында әйбәт булыр. Кеше йөри икән, бүген яшьләрнең күп булуы мине бик сөендерде. Өлкән кешеләр дә бик хайран. Димәк, алар шусы Гадел Кудыйның аларга якын бу әсәр. Менә шушындый әсәрләрне сәхнәгә куюы, аларны Камал театрына тарта.